Сәлем, қадірлі тамашашыларыбыз. Янәдән сезнең белән йолдызлык мизгелләре тапшыруы. Һәм гадәттәгечә без сезне безнең белән бергә якты мизгелләр буенча сәяхәткә чакырабыз. Дуслар, исегезгә төшерәм. Быел созвездиелызлык хәрәкәте үзенең 20нче фестивален билгеләп үтә. Һәм инде әлбәттә туган көндә һәрбер катнашучы уйларында, башында, фикерләрендә күп санлы теләкләр. Белмим, дуслар. Койсы теләкләр шынга ашырлар, һәм ашырлар микән, тик шулай да без ышанып калабыз. Ә менә бүгенге тапшырубызның төп геройларының теләкләре шынга ашканын мин төгәл беләм. Сез әзер икән, алга, тарихка юл тотыйк. Тапшырубызның беренче герое Лаеш районы егете. Лаеш шәһәрендә туып үсеп, шунда белем алды һәм иҗатка карата мәхәббәт үстерде. Әйтергә кирәк, ул егетнең энергетикасы бүтән артистларның энергетикасыннан бик аерылып тора. Ни өчен дип сорыйсыз икән, мин сезгә җавап бирәм. Алексей Родионов сәхнәгә чыкканда, залның нинди кәефтә булганы бер дә мөһим түгел. Чөнки ул җырлавы белән тамашачыларның күңелен ачып, аларда мәхәббәт хисләре уятып, аларның күңелләренә мәңгегә кереп кала. Әйдәгез Алексей белән якынрак танышыйк. Ул бүген безнең студиядә. Мило-мило по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела, как летом роем машкара летит на пламя. Слетались хлопья со двора к оконной раме. Кружки и стрелы, свеча горела на столе, свеча горела, свеча горела. На озаренный потолок ложились тени, скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещение. И падали два башмачка со стуком на пол. И воск слезами из ночника на платье капал, на платье капал. И все терялось в нежной мгле, седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела, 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 свеча горела. Мело весь месяц в феврале, и то и дело. Свеча горела на столе, свеча горела, свеча горела.
свеча горела. Мин беренче чыгышымны хәтерлим. Ул 2003 елда иде. Мин кызыл костюмнан Николай Басков образында чыктым. Киң җилкәле күлмәктән идем. Басковның андый күлмәге бармы, юкмы белмим, миндә бар иде. Чыгышымны мин гомер буена истә калдырдым. Чөнки ул иң дулкынландыргыч һәм эмоциональ яктан кичерешләремнең иң җылысы иде. Әлбәттә, минем берни дә килеп чыкмады. Беренче елны да, икенчесендә дә. Шулай да минем өчен бу тәҗрибә туплау булды. Бу бик нормаль, табигый хәл. Минемчә, беренче ук тапкырдан соң эш уңса, бу бик дөрес түгел. Һәм ниһаять, 2005 елда бөек җиңүнең 60 еллыгында мин Уникста гала концертта катнаштым. Бик дулкынландым, чөнки мин беренче тапкыр бар этапларны уздым һәм мине ниһаять күреп алдылар. Шунда мин куйган тырышлыгым юкка түгел икәнен аңладым. Мин ул вакытта махсус бүләккә лаек булдым. Һәм ул махсус бүләккә лаек булу махсус кешегә генә эләгә дип уйлаган идем ул вакытта. Һәр хәлдә мин аны махсус минем өчен уйлап чыгаруларына ышандым. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, в дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего. Мин Гитиска укырга кирдем. Минем өчен бу бик көтелмәгән хәл иде. Минем бер кайчан да чит җиргә китү максаты юк иде. Кинәдән үк мин автобус йөртүчесе булырга кыялланган идем. Миңа дөресен әйткәндә юл хәрәкәте чыннан да бик ошый. Әмма тормыш юлы бүтән якка борылды. Һәм мин Гитиста укып чыктым. Имтиханнарын тапшыруга мин карагыз әле. Мин бит ялгыш кына укырга кирдем. Минем килеп чыкты бит, дип игълан иттем. Тормышымда яңа чор башланды. Сәнгать бинасында укый башлагач, башыма алда мине нәрсә көтә? Үземне кайда таба алачакмын мин дигән сораулар килә башлады. Укуны тәмамлагач, беренче чиракта мин хәрби хезмәткә барырга булдым. Яраткан дәүләтебезне сакларга. Созвездие йолдызлыкта катнашу анда да миңа ярдәм итте. Мине күреп алдылар һәм мин Россиянең Эчке эшләр министрлыгының эчке гаскәрләрнең җыр һәм бию ансамблендә җырлый башладым. Солист булдым. Бу бик зур тәҗрибә иде. Чөнки бу бөтенләй икенче, югары дәрәҗә. Потому что, во-первых, это уже немножко другой уровень. Я стал солистом ансамбля песни. Мин солист буларак Лужники концерт бинасында оештырылган эчке гаскәрләр көненә багышланган грандиоз концертта катнаштым. Который был посвящен дню. Шул концертта Казан җыры белән чыгыш ясадым. Әлбәттә солист буларак. На этом большом концерте сольно. Ул җырны безнең Гитистагы курска җыр укытучысы Гөлсәт Гариф кызы Шайдулова бүләк итте. Ансамбль в ГИТИСе Гульсат Гарифовны Шайдуловой. Все эмоции. Бүтән булган хисләремне мин шул җырга топладым. Минем теләгем шул.
Һәрбер катнашучы дөньяга туганы да, әле тумаганы да созвездие йолдызлык мәктәбе аша үтсен һәм ышандыра алам сезне. Тормыш яңа төсләр белән яктырачак. Прекрасный концерт! Сегодня было жарко, но я уверен, что ваши силы еще остались. Руки выше! Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня. Выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Сколько в звездном небе серебра, завтра будет лучше, чем вчера. Лучше, чем вчера, лучше, чем вчера. Завтра будет лучше, чем вчера. Где-то гитара звенит, руки выше, надежное сердце. Любовь сохранит, молодцы. Сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Не стесняемся, друзья, танцуем. Очень здоровый! Будет утро завтрашнего дня. Кто-то станет первым, а не я. Кто-то, а не я. Кто-то, а не я. Слушай песню завтрашнего дня. Нет на свете танца без огня. Есть надежда в сердце у меня. Выбери меня, ну выбери меня. Птица счастья завтрашнего дня. Вместе. Где-то гитара звенит. Не слышу вас, еще громче. Надежное сердце любовь сохранит. Сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Вот здесь вижу потрясающие аплодисменты, яркие улыбки вижу и слышу даже. Друзья, вот здесь, ну-ка поднимите руки выше, как умеем принимать, а ну! Отлично! Ну давайте теперь справа. Я думаю, вы тоже можете. Давайте, 3-4, руки выше! Отлично! И вместе! Где-то гитара звенит, надежное сердце любовь сохранит. Эй, сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Друзья, у вас много из боевых. 3-4. Балык бистәсенең Рапсодия төркеменең төп теләге созвездие йолдызлык сәхнәсенә чыгып, танылган төркемнәр, башкаручылар белән бергә чыгыш ясап, президент белән кулга кул тотышып, исәнләшеп, созвездие йолдызлык тарихында мәңге калырга. Һәм дуслар, аларның теләкләре чынга ашты. Әйдәгез алар белән якынрак танышыйк. Дөресрәге аларның җитәкчеләре Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Елена Ракиев кызы Фасхетдинова. Барысы 2007 елда башланып китте. Мин балык бистәсендә Фатрахман Ахмадиев исемендәге балалар сәнгать мәктәбендә укытучы булып эшләдем. Безнең мәктәптә 200дән артык бала белем алды. Бийделәр, җырладылар, төрле фестивальләр, конкурсларга йөрделәр. Һәм әлбәттә, яратканнарның берсе созвездие йолдызлык фестивале иде. Без танылган төркемнәрнең һәм башкаручыларның иҗат юлын бик теләп күзәттек. Һәм әлбәттә, безгә дә бу конкурста җиңеп, призлы урын алып, алар белән янәшә бер сәхнәдә гала концертта чыгыш ясыйсы килә иде. Без районыбызга созвездие йолдызлык фестивале жюри әгъзасын Раиля Мөхәммәтхан кызы Гариповны чакырдык. Консультациялар, мастер-класслар алу өчен. Зур эш башланып китте. Бу яңа күренешләр, яңа костюмнар, эшкә бар кеше дә кушылды. Укытучылар да, балалар да, әти-әниләр дә, район җитәкчелеге дә. Һәм нәтиҗәсе үзен озак көттермәде. Беренче күренеш пробуждение биюе фестивальдә 3нче урын алды. Һәм безгә танылган төркемнәр белән бер сәхнәдә Татарстан Республикасы президенты катнашуындагы гала концертта чыгыш ясавы насыйп булды.
Веночки вяжу, да веночки ставлю люли, люляшеньки, да веночки ставлю. Да веночки ставлю на головушку, сложу люли, люляшеньки на головушку сложу. На головушку сложу таночек, я пойду люли, люляшеньки у таночек я пойду. А мой свётр стоит на меня, косо глядит люли, люляшеньки на меня косо глядит. Туктарга ярамый икәнен без бик яхшы аңлыйдык. Рапсодия үзен күрсәтте. Димәк, алга таба эшләргә кирәк, яхшырак, күбрәк эшләргә. Чираттагы ел һәм яңа бию күренеше, кыр казлары биюе, искиткеч татар халык киене, матур костюмнар белән. Ул да жюри әгъзаларына бик ошады. Балалар конкурска әзерләнгәндә бик тырышып эшләделәр һәм нәтиҗәдә суперфиналда 2нче урын. Татарстан Республикасы президенты һәм йылдызлыктан бүләк булып, Рапсодия төркеме башкарган кыр казлары биюенә клип төшерелде. Клип безнең матур районыбызның киңлекләрендә төшерелде. Әлбәттә, ул безнең горурлыгыбыз. Кызлар нык үсеш алдылар. Һәм алдыбызда созвездие йолдызлыкны ничек шаккаттырырга дигән сорау туды. Малайларсыз эш бармаганын аңлыйдык. Безнең төркемгә малайлар кирәк. Кызларыбызның күбесе бер класстан иде. Ничек булдыра алганнарын белмим. Нинди шаярулар кулланганын шулай ук белмим.
Тик бер репетиция вакытында бүлмәгә 8 малай кирип килде. Һәм бу зур сөйнеш. Тик аларның биергә дә өйрәтәсе бар иде бит. Һәм без шул ук вакытта эшкә тотындык. Малайларны куркытмасын өчен, аларны ничектер кызыксындырырга теләп, без төрле иҗат кичәләре, концертлар, дискотека, походлар оештыра башлады. Бу әлбәттә төркемне берләштерде һәм дуслык җиңде. Безнең яңа биюбез Народных просторах дип исемләнгән күренеш көтеп алган беренче урынга лаек булды. Без алга атлыйбыз һәм янәдән яңа биюләр, Синокосная пара, Его Величество Бал һәм башкалар шулай ук фестивальнең бар 6 турында да үзләрен яхшы күрсәттеләр. Һәм менә ул мөгъҗиза. Без Созвездие йолдызлык фестиваленең гран-при ияләре. Моңа біз 10 ел дәвамында килдек. Дремлет на стене моей
кайчан да башкаручылар булып гына саналмадылар. Без бергә иҗат итәбез. Идеялар уйлап чыгарабыз. Музыка сөйләйбез. Костюмнар модельләре өстендә эшлибез. Созвездие җитәкчеләрне һәм балаларны иҗат итәргә өндәүче куәтле көч. Кадерле дуслар, ярты сәгать вакыт сизелмичә дә үтеп китте. Без сезне ике төп героебызның якты йолдызлык мизгелләре белән таныштырдык. Ә күп мәле шундый якты мизгелләр алда. Әйдәгез без сезнең белән саубуллашмыйк. Киләсе очрашуларга дип әйтеп калыйк. Исән-имин булыгыз, дуслар.